Әлеге бәйге Милешки балалар бакчасында узды. Бәйге район мәгариф идарәсе һәм Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән берлектә үткәрелде. Семье главную дорогу дигән бәйге үтә. Бу бәйге инде безнең юл йөрү кагыйдәләрен, таләпләрен үтәүне пропагандалау максатыннан оештырыла. Бу бәйгедә безнең 5 район балалар бакчасы һәм Иске Карамалы бакчасы катнаша. Бәйге әтиәниләр һәм балалар белән берлектә үтәчәк. Бәйгедә төрле балалар бакчаларыннан 6 гаилә катнашты. Катнашучылар 6 бирим үтәделәр. Алар юл йөрү кагыйдәләрен төгәл белүләрен, юлда килеп туган каршылыкларны җиңү буенча да осталыкларын күрсәттеләр. Күп кенә сораулар булды дигәндә, йөргәндә тырыштык дигәндә, төн җатлап әйбәт кызык булды. Үзебезгә дә кызык булды бер яктан, сөйләгәндә бер-берсенә шуна төптеп, көлеп, нитеп дигәндә әзерләндек. Ятырткычлар булган чакта балаларга уңайлы, кичләрен йөргән вакытында ятырта бар җыйганнар. Әниләр, сезгә киңәшем, безне берүк саклагыз, киемнәргә ятырткычлар куярга онытмагыз. Нәтиҗәләр буенча бәйгедә катнашучы гаиләләргә истәлекле бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Бәйгедән барлык гаиләләрдә күтәренке кәеф һәм шат күңел белән таралды. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.